венгр, инглиз, немец, япон һәм тагын күп телләргә тәрҗемә ителгән. Кайда гына, нинди генә телдә укылса да, Тукай сүзе үзенең яңгырашын, әһәмиятен югалтмады һәм югалтмаячак. Хәзер бирегә Казанның дүртенче татар гимназиясе укучыларын чакырмакчы булам. Укытучылары Камалова Миләүшә Гөдаировна. Хәзер Габдулла Тукаебызның шигырьләре төрле телләрдә яңгырар. Рәхим итегез! Габдулла Тукай гомер юлына керүчеләргә. Беләм инде, сабыйлар, сезгә мәктәптә күңелсездер. Аның тоткылыгыннан сез бик үк разый түгелсездер. Сабый чакта күңелсезләгәне бар миндә һәм шунда очып эзли иде фикерем азатлык анда да монда. Заман үтте, азат булдым. Теләгем алдыма килде. Күрәм, мин дәү кеше булдым вә мәктәптә түгел инде. Ачылды юл, ирек алдым. Эчемнең нәрсәләр уйлыйм. Менә шатлык миңа дим, мин хәзер тормыш белән уйныйм. Шаярырмын, теләрсен ишләрем, уйнар, көләрмен дим. Бөтен мәктәпләрне, тоткынлыкларны, азатлыкларны һич күрмим. Кереп киттем гомер юлына. Әллә мин йөри белмим, нидәндер анда мин шатлык, азатлыкларны һич күрмим. Барып булмый, ирексез тукталамын юлда кайчакта. Каты сызлап, бу юлымда аяклар йөрмидер хатта. Йөреп мин, шатлык эзләп бу гомер юлында акрынлап, гомер итмәк димәкнең мәгънәсен аңладым чынлап. Гомер итмәк, тырышмактыр, ялыкмый һич тә, ял итми, эшлексезлек хурлыгын һич тә үзеңә ихтыяр итми. Я вышел в путь. Увы, ходить я не умею, что ли? Нет, почему-то на пути ни радости, ни воли, свободы счастья нет. Стою порой на дороге и с места не могу сойти. Болят, не ходят ноги. Пока искал я к счастью путь и к радости дорогу, значение слова «жизнь» и «жить» я понял понемногу. Жизнь есть старание в труде, не зная утомления, не позволяя над собой взять верх, позору, лень. Жить означает пройти весь жизни путь священный, тобой Аллаху твоему, народу посвященный. I'm happy with this thing, it has a joy for me. I please it with my way, and I don't want another. If I get tired in the set of my life, if I think to stay on the road of the life, I stop on the memories of my youth. I fly to the school of the winds of my memories. I'm missing the rules. I'm missing my school. Why I grow up? Why I get older? Why I broke up with my childhood, with my school days? Why I'm not a little Apush, but became a bold Tukay?